Шығарылышыбызны ауыл хужалығына бағышланған ауыл сулышы сахифасы белән дәвам итәбез. Биредә ауыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хайырлы иртә, эфирда ауыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Узган атнада Россия ислам дөньясы 14нче халыкара икътисади форумы булып узды. Дөньяның 85 иленнән 15 меңнән артык делегат сессияларда, фикер алушыларда, күргәзмәләрдә катнашты. Аерым тема хәләл индустрияга багышланган иде. Агросәнәгать паркында Рөстәм Миниханов һәм чит ил кунаклары Раша хәләл маркет халыкара ярминкәсендә булды. Татарстан җитештерүчеләре шулай ук Иран, Сенегал һәм Төркиядән килгән кунаклар үз продукциясын тәкъдим итте. 14 мең квадрат метрдан артык мәйданда ислам дине тарафыннан рөхсәт ителгән 400 сәүдә ноктасы урнаштырылган. Аларның һәрберсе хәләл стандарты буенча комитет сертификациясын үткән. Башка еллар белән чагыштырганда хәләл продукциягә игътибар берничә тапкырга үсте. Әгәр 2004 елда хәләл итне кайдан сатып алырга дип баш ватсак, хәзер исә продукцияның барлык төрләре булырга тиешлеген күрәбез. Раша хәләл маркет мәйданчыгында 100 ире җитештерүченең продукциясе тәкъдим ителгән иде. Быел ярминкә беренче тапкыр агросәнәгать паркында узды. Для увеличения доступности продукции для потребителей в этом году было впервые мы это проводим на территории агропромышленного парка Казань. Я считаю, что это очень удачное решение. Гади кулланучы өчен гадәти булмаган бу тиргәкләрдә гомуми туклану урыннары өчен махсус ит саклана. Күпләр яраткан шулма ризыгында нәкъ менә аннан әзерлиләр. Хәләл тамгасы белән Татарстанда җитештерелгән әлеге продуктны илнең башка төбәкләренә дә җибәрәләр. Максат чит ил базарына чыгу. Шулай ук Раша хәләл маркет мәйданчыгында Иран һәм Төркия продукцияләрендә тәкъдим иттеләр. Тирлекләрне ашату өчен пальма майы һәм азык-төлек продукция. Бездән Малайзияга ит, сөт, көнбагыш майы экспортларга тәкъдим ителде. Төркия коллегалары белән очрашуда Марат Чабаров шулай ук ике яклы хезмәттәшлек мәсьәләләре турында да сөйләште. Алжир делегациясе белән очрашу барышында Марат Чабаров Татарстанның уртак инвестиция проектларын гамәлгә ашыру буенча хезмәттәшлеккә әзер булуында билгеләп үтте. Ютазы районында язгы культураларны яңадан чәчүгә керештеләр. Анда 8 мең гектардан артык учымнар зыян күргән. Соннарда ул 35 миллион сумга исәпләнә. Бу Ютазы районының үзәгендәге борчак басуы. Көтелмәгән кыраулардан ул иң күп зыян күргән. 85% үсентегә зыян килгән. Шуңа да үсентеләрне яңадан утыртырга булганнар. Әлеге 100 гектар җир 17 апрельдә үк чәчелгән булган. В начале мая были у нас сильные заморозки до -10. Пересеваем. Май башында 10 градуска кадәр көчле кыраулар булды. Басуның ярсына борчак, икенче ярсын эшкәртеп су эчәбез. Бу безнең өчен зур чыгымнар әлбәттә. Орлыклар яңадан ашама алырга кирәк. Уңыр җыеп алу белән дә бераз соңгарак каларбыз ахырсы. Учым күп еллык үләннәр, арыш, арпа. Барлыгы 35 миллион артык сумлык зыян килгән. Яңгырларның булмавы да аяныч хәлгә китерә. Баулы районында салкын һәм кыры булу сәбәпле арпа культуралары шулай ук зыян күргән. Алабуга районында төнге кыраулар һәм салкын булу сәбәпле рапс, горчица кебек культуралар, хәтта җиләк-җимешләр дә зыян күргән. Владимир Гуримулта 30 виноград куагы утырткан, ләкин шуларның нибары 5 генә исән калган. Виноград восстановится, если через пару лет только. В ближайшие 2 года урожай можно уже не увидим. Хәзерге вакытта иң кулайы үсентеләр турында кайгырту һәм аларны тукландыру. Республикабызның көньяк-көнчыгышындагы районнарда, Баулы, Лениногорск, Минзәлә районнарында инде моңа керештеләр. Барлыгы 30 мең гектардан артык мәйдандагы чәчүлекләр зыян күргән. Дым җитмәү хәлне тагын да катлауландыра. Мул уңыш алырга ышанычны бары яңгыр гына бирә ала. Түбән Кама районы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре азык культуралары һәм күп еллык үләннәр уңышы өчен көрәшүне дәвам итәләр. Түбән Кама районында май башы салкыннары кырылык тирлек азыгы үсешенә зыян салган. Бүгенге көндә туфракның дымлылыгы 30-40% тәшкил итә. Шул сәбәпле культураларга махсуслаштырылган гидрант белән су сибәләр. Быел авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре алдында 14 мең тонна печән, 67 тонна синаж һәм шуның кадәр силос әзерләү бурычын куйганнар. Азык культураларын әзерләү өчен тракторлар, комбайннар әзер.
Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.